Исәнмесез, яңа гасыр эфирында адымнар вакыты җитте. Студиядә Айза Шәймәрданов. Бүгенге программада. Күкрәк кагудан ни өчен мәгънә юк? Я поехал на Вистан, был шокирован. Сөт сыйфатын кем тикшерергә тиеш? Даже кошка не кушает. Президент хатын-кызлар янында ачылып китеп, ниләр сөйләде? Һәр туган бала өчен 100 мең сум премия. Ул реклама өчен эшләми, күңел сорау белән эшләр. Әмирнең асыл илләре авылдашларына дәүләттән ныграк ярдәм итә. Без авылыбыздан ерак торсак та, һәр кемне авылыбыз белән яшибез. Һәр авылга шундый әгъләмовларны кайдан табасы? Ул үз бизнесы турында китап яза алыр иде. Бер сыерның күп сөт бирүе бик күп тора дояркадан. Аның гаилә тарихын бер китаптан да табам димә. Әнем ул, хатын-кызым ул ягымлы булырга тиеш, назлы булырга тиеш. Жиновскийның төрекчәсе Татарстанның татарчасы. Яңгыр суларын карап тоту, бу бит минем балачактан хыялланган һөнәрем. Атна кадакларында. 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан бәйрәм яллары, бәйрәм чаралары дәвам итә. Быел алар 4 көнгә үк туры килде. Кыска эш атнасының 100 вакыйгасы арасында Рөстәм Миңнеханов та хатын-кыз журналистлар белән очрашырга өлгерде. Ә алар инде президентны ачылып китеп сөйләргә мәҗбүр итә ала. Гәрчә бундай очрашу инде традициясе күптән яшәсә дә, рәхәтләнеп фикер алышырга темалары чыгып тора. Бу юлы да 1 сәгать дигәндә 30 сорауга җавап табылды. Мәчедә эчмәгән порошоктан ясалган сөтне ни өчен халыкка саталар? Дагыстан безне кайсы өлкәдә узып киткән? Һәм ни өчен табибларны мәҗбүри эшләтергә ярамый? Гүзәл Әлимова репортажы. Я поехал в Дагестан, был шокирован. Мы ходим там, грудь бьем, вот мы такие электронные. В Дагестане МФЦ значительно лучше организована работа, чем у нас. Без алга киткән дип күкрәк кагып кына булмый икән. Бу мәгълүматны белеп алуга президент мәгълүматлаштыру өлкәсендә җаваплыларны һәм күп функцияле үзә хезмәткәрләрен Дагыстанга җибәрә. Программа һәм технологияларны өйрәнү өчен республиканы таныту һәм алга җибәрүдә бер мөмкинлекне дә кулданыш кындырмаска тырышалар. Менә җәйгә булачак чемпионатка да өмет зурдан. В том числе эту возможность мы будем использовать во благо наших контактов в будущем. Это очень хорошая возможность пригласить наших партнеров и как-то сблизить наши позиции. Әмма тормак уңышлыгына эшли башлаганда аяк чалу кебек очраклар күзәтелә. Менә сөтчелек өлкәсендә шулай килеп чыкты. Президент кайбер киләүче органнар бик үк дөрес булмаган карарлар кабул итә ди. Есть у нас органы, которые отвечают за качество потребительских товаров. Куда не смотрят? Как можно огромные молокомбинаты под Москвой, значит, вообще без молока производит молочный продукт. Это очень обидно. Әүзебез гомер озынлыгын арттыру сәламәт тормыш хакында сөйлибез. Шул ук вакытта капма каршы эшләр эшләнә. Рөстәм Миңниханов нәтиҗәдә бу гамәлләр бик күп бәлә китерергә мөмкин ди. Что такое сухое молоко? Это вот белый порошок, который, когда восстанавливает молоко, даже кошка не кушает. И этот продукт едят дети, люди, и это потенциальные клиенты, значит, системы здравоохранения. Сәламәтлек саклау өлкәсендә дә проблемалар җитәрлек. ВУЗ тәмамлаучылар дәүләтнеке саналган хастаханәләрдә эшләргә теләми. Кайбер мәгълүматларгә караганда бары 21% гына бюджет учреждениесенә урнаша. Президент фикеренчә, шартлар булдырырга эшкә җәлеп итү юлларын эзләү кирәк. Мәҗбүр итеп кенә булмый. Если у него желание не будет работать, ну не считайся она, но он будет приходить на работу. От него толк какой? Человек должен с любовью, желанием, тем более медицинский работник. Вы представьте, заставить человека работать врачом, если у него желания нет. Хуже только сделать. Менә авария хәлендәге торакта яшәүчеләргә ярдәм итә алуның башка юлын күрмим, ди республика җитәкчесе. Бар да закон кысаларында. Бу бик катлаулы һәм авырлык белән үтәлүче программа. Мы, конечно, много претензий услышали от очередников, которые ждут по социальной ипотеке. Мы в первую очередь поставили задачу решить вопросы людей, которые живут в аварийном жилье. Программа инде тегеллену алдында нәтиҗәдә яшел үзән чиста якларында яңа микрорайоннар үсеп чыккан. Дөрес ризасызлык белдерүчеләр дә җитәрлек. Ведь эти люди, с одной стороны, хотят переехать, с другой стороны, чтобы это было все бесплатно. Но у государства тоже нет лишних денег. Мы и так уже
направили достаточно много финансовых ресурсов. И эти процессы, как правило, идут через суд. Суд принимает решение. Если наша позиция неправильная, суд принимает позицию там, кто не согласен. Республиканы әлі тоғын бір программы борлыққа келерге мүмкен. Ол шмекерлері жиынында туған яңа бұлыш программысы қоқында сөйлештілер. Президент мұны құплый. Әяны тұрмышқа ашыру үшін көрсетмә беру файдасыз, көңілде болу керек. Әгер де ол мәған әлі кіші екен, аның башында бой бір бар екен, ол өзенің ауыл үшін, өзенің мәктәбі үшін нәрсе болса да шлешек. Мәшітке ме, мәктәпке ме, балалар бақшасына ме. Шуңа күрі, мені бұл фикіріні кішілерге жеткерге керек, бұл өрнеклеріні көрсетірге керек. Яқшыдан яманда ерақтырмай, республикада ұйышқан жинеетшіл тіркімдер башқа алқыта деп сөйлейлер. Журналистлар шуны сұрай, біз бұл елны бір өттегенде дей президент. Мы же упустили вот, то, что когда они начинали подниматься, значит, организованы с преступников, они в экономический сегмент начали входить и стали вот такие мощные, большие. И пришлось приложить очень много усилий, чтобы их нейтрализовать. Значит, оно будет проявляться. Мұны яшырырге тұрышыдан мәғіне йоқ дей президент. Ошықтан ошық ұртаға салып сейлешіп, полиция, прокуратура, текшіру органлары үш юнелішлерін белгілей. Жинеетшіл тіркімдерден ил көлемінде толысынша қытылу мүмкін түгіл. Әмі 80-90 иллар қабатланмай ашақ. Я вот могу вас заверить, что это не просто мы там со стороны смотрим. Сразу принимаются самые жесткие меры. Жамгаетте хазыр шынбарлыққа бей көптуры келмеген мәғлуметлер де жетерлік. Социаль шілтерлер телеграм-каналлардағы яңалықларға тулысынша шаны бітерге ярамай. Бигректе аноним болғанда. Конечно, это немножко обидно, когда передергивается. Я думаю, что каждый человек должен отвечать за свои слова, за свои поступки. И в том числе и социальные сети, они не должны быть анонимными. Они должны быть, раз это достояние для всех людей, какая-то ответственность должна быть. Қазір телеграм-каналлардағы хабарларының 20-30%-ына дұрыстық кәтуру келе. Қолған үлішін кім нешіктілей шулай тіп өзгерді. Общество не может быть только положительных персонажей. Должны быть примерно такое же количество и отрицательных, чтобы баланс был. Иначе не будет динамики, иначе не будет роста. Если мы все будем вот так аплодировать, и все хорошо. Бұл президентнан қатын-қыз журналистлар сұрауларына жауаплары еді. Кемінде елға 2 тапқыр Рустам Миниханов мені шунды ұшырашулар өткәрі. Президент бұлайда отына дәуамында уақиғалар өзегінде қойнай. Әмі нәк мені шунды ұшырашулар. Бекіректе қатын-қызлар білен ұзғаны 4 пішмақлы үстеліні түгерек итедейінді. Гүзәл Әлім, Александр Лабанов, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Республиканың өсеші кадрларға, кадрларының бұлы болмауы демографик хәлге де бейлі. Оны сейінде бүтін ел көлемінде кескін тұрам. Бұл Татарстанда туышы балалар санын арттыру мақсатынан оқшалата үрі яңа түлеу болдырылды. Татарстан президенті тәғдімі білен ауыл жерінде ешәуші әнеге бірінші сауы үшін 50 мін, үшіншісіне 100 мін сум көлемінде берілі. Ең мүхімі әне ауылда 3 жылдан артығырақ ешерге тиеш. Оқша бірінші баланы 25, үшіншісін 29 яшқа қадар табушыларға қорғады. Қазір біз көрсетешек репортаж ғымымен өзіншелікле шәхісләр тұрында. Демографияны соқлауға өзілішін күртуші ирлерге бағыштануын. Әйі барандылар Татарстанда. Шермішен районының Әмир ауылында туып өскен бір туған Фазыл хәм Миндар Әғләмовлар. Инді ұзақ йыллар Ярақ Сібірде Сұрғыт шәһәрінде яшиләр ішмәкерлік білән шұғылләнәләр. Шетте ұзағырақ тұрған сайын туған жер тағында тарта, тамырларын ұнытмайлар. Әғләмовлар Әмир ауылында бала табушыларға 100 мың сум ярдәм көрсете башлаған. Ақшаны инде 4 ғайлы алған. Бұл башқа бір қайда көрілмеген, ешітілмеген яңалық. Әмирдің асыл егітләрі, егітләрінің езгі ғамәләрі тұрында біздің репортаж. Құшақ жайып қаршы алу ғады ауыл кішісіне бірне тұрмай бұ Илхам хәм Надия Мені Хайрфлар ғойлі. Саларының 2015 елді қызлары Мәлике туа. Ол уақытта дәулетті әмірінші балаға оқшалата бірінде ярдамды қора алмайды. Әмі Әмир ауылында башқаша. Мұнда бала туға құлларына 100 мін сум оқша келіп түші. Оптаға маразиркалықта Тарашовец, Таган, Пряны. Балага. Балага, Алатрасе. Алатрасе, дальше Бушенде, Ярджиремне, Ямадан Сорга,
телим. Мондай пособие бирене Ширмешан районы Эмиравлынан шыққан бір туған Фазыл білен Миндар Әғләмовлар ұйыштырған олар бүгін Ирак Сібірді Сургул шәһәрінде күн көре. Анда запас шәсләр сату білен шұғылланалар. Ішлеген ақшасын бұл шмәкерлер юққа сарыф итмей. Хәзір ауылда һәр туған балаға 100 мың сум бере башлағандар. Біз ауылымыздан ирак тұрсақ та, һәр кені ауылымыз білен яшейбіз. Күпме күшіміз бар, күпме энергиямыз бар. Құдай тағала ярдәм итергесін ауылымызға. Шулай деп ойлаймыз. Бұлышыргасын, ауылымыз бітмесін, милләтіміз бітмесін, халқымыз бітмесін. Әмир ауылында әлігі 4 ғайлы енді шундай бөлекке ие болған. Әлігі ақшаларыны һәр бірсі қойда һәм нинди мақсатта қолданғандарын мақтанып сөйлей ала. Мында көші бір нәрсе үй пристрой жасадық. Мында жиһазлар алдық. Мына машина, туалет енді кейік. Иденнер йылытылған, балаға бүтін условиялар білен шул. Шул акчалар нитегенне. Бүтүн нерсени ошо жасап койдук, пристроймуна. Бул биринчи героебиз Илхам Миңнехайровдун энеси Инсаф Миңнехайров айласы. Улары Газинур узган жыл туба. Улубузга дагы эмне жолдорак болсун деп инде ванна жасадык жумдурага бигейбет. Бигейбет болушту. Бигейбет жардам инде яшерге. Әбі Олия Жиханшина Әмир ауылына ол балық бесес районынан келін болып түшкен. 100 мың сум бөлекіне лотерея білін тіңлей. Жанша қашы дәулеттен ердем алай болмады. Шул енді первоначальный негіне берділер. Бүтін кішігіне берілі тұрған сол 16 мың ақша. Әлбетте енді 100 мың ақша ол бітті бізге пайдалы болды, бітті приятны болды. Әмир ауылы зор түгілі. 152 хұжалықты 322 кіші тұра. Бір туған ішмәкір Әғләмовлардың еш ғойлелерге ердем етуіде аңлашыла, бүгін башқа ауылардағы кібі гештердің шетке кету проблемасын тұқтатырға әтілеулері. Әмир ауылында қызғаныш демография хәлі ұпқан кібі кескен. Узған ел үш бала туған 12 кіші бақилыққа көшкен. Түп проблема ішсізлікті дейлер. Тип проблема команда шул иш боюнча инде күбөсүнчө жигиттер вактывый метод менен дейде нефтяниктарда иштейлер инде районубузга жакын болгач инде 10 гана километр районубузга анда бюджет органдарында иштейлер ауылда бюджет органында иштейлер мектепте клубта бюджет органдарында иштейлер инде шундай шарттарда ауылны сактоо жеңилтүү бир тууган Агаевлар мында мешит да салдырган түрлүү проектларга да акча жалламайм алардын хейрия ишенлиген бу атнада өрнөк этип бүтүн Татарстанга көрсөттүлөр Казанда узган жыл хатын кызы конкурсунда Ел ираты номинациясында нәқ міне олар жеңуші деп табылды. Ол реклама үшін ішілемін күңіл сұрауы бұл әшілері. Әнік біздің сайлағандар, ол біздің үшін сір болып қала, біз ана аңламыз. Сір болмауы шынлықта бік яқшы аңлашыла Әғләмовлар көбі кішімекерлер көптігіл әр ішінің файдасы бола дегендей, 100 мүн сум пособи алған ешәне Олия енді бүгін тағын бал алып қайты тілігі білен рухланып ерек. Қайылым бар екіш болап қайтырға, әліға пока тұшын айталым енсек өлірінде. Ауыр қызмет балап қайтылар. Биш балап қайтырға тілеген едіңіз? Конкреттегі тілекті зұр қайлы. Міне ол пособияның ауылға ердем етуінің файдасы бір туған Әғләмовлар мұның біләңіне тұқталып қалырға жиынмай. Биылдан Әмир ауылында юрт салушыларға ақшалата ердем беріләшек. Әтағы финансар керек болса процентсіз ақшада беріп тұрырға мүмкіндер. Ұзақ күттірмеген енді биылға ғына да Әмир ауылында үш еш ғайлы юрт салырға жер сұрап өз идараға мұражағат еткен. Жермішен районынан Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңалықтар телеканалы. Қазір атнаның басқа жаңалықтарына қысқаша көрсетуге бөлінейік. Рүстем Минханов Зейде балалар хастаханасы ремонтын қорап, аштық элеваторындағы жаңалықтар білен танышты. Энергетик мәдениет сарайы да матырайған. Шулай ақ районда Василий Бекасов істелігіне шаңғы ұзышы жеңушілерін бөлекледілер. Зейде міне бұл шаңғы ярышына берілген ықтибар ол Корея олимпиадасында да өзіңізді көрсеттіңіз. Шуға көрі сізге бік зор рахмет. Ментимир Шаймиев атына башында Қозанда ел хатын қызы конкурсы женушілерін қытлады. Бұйыл 10 номинацияда 700 қатнашушы ярышқан. Ең лайықлы тұташ ханымлар дәулет кеңесшісі қолынан бөлекілер алды. Жетішкен чапыладыр, жетішпеге чапыладыр. Енді сіз алып барсында көресіз, бұна шушына түзіп, бұна шушына айттырып тұрмышын ұзып, әлі өзенің ішінде табиғатта берілген сәлеттерді тұрмыш башырып, барызға да есерлік, саулық, кемендік шын күмірінен шын жүрекінен қатты өзен. Бәйрәм! Алексей Песушин республика хөкүмәте йортында Казанны жылық белән тәэмин итү мәсьәләләре буенча киңәшмә үткәрде. 2033 елга бу тармакны яңарту планын карадылар. Төп максат бар җиһазларның өзеклексез эшләвен тәэмин итү.
Ирсур Мерчен тарихи үзекнің үсірш юлларын Иркутск тәжірбәсінде қорады. Башқалақынағы Сергей Майеренков оны дәулет хәм шәхси инвестициялар қуланылған 130-ші квартал проекті білен таныштырды. Онда оғаштан безелген юртларыны сақлап қолуға иқтибар берілі. Қазан мәрі Иркутс үрнеген бізде қуланы мүмкенлігін үйренерге қошты. Шүкір, гүзәл затларыбыз ғойләдә дә, жәмғиәттә, җитәкчелектә, сәяси тормышта да үз урыннарын лайыклы алып тора. Клара Цеткин бүгенге вазгыятьне күрсә, хатын-кызларның хукын яклау буенча кискен таләпләр куймаста иде. Соңгы чирек гасырда эшмәкәрләр арасында гүзәл затлар да ишәйде. Моны бәйрәм алдыннан Россия президенты Владимир Путин уздырган очрашуда дәлилләде. Самарага Россиянең иң эшлекле ханымнарын җыйдылар. Алар арасында Татарстанның бәхетле кибетләр челтәре җитәкчесе, Дәүләт Советы депутаты Мөслимә Латыпова һәм республикадагы Байтик лагерын оештыручы Лариса Бикмуллина да бар. Президент белән эшмәкәрлек проблемалары, хатын-кызның җәмгыятьтәге роле турында сөйләштеләр. Безусловно, при всех преимуществах головы хватки и очень бережного отношения к тому делу, которым женщина занимается, есть, безусловно, и другие конкурентные преимущества. Это ваше обаяние, красота, душевность. И вот это то, чем мужчины всегда очень дорожили, дорожат и всегда дорожить будут. Аналитиклар мәгълүматы буенча, Татарстанда соңгы елларда җитәкчелек кенәфинә дәгъва кылучы хатын-кызлар саны кискен арткан. Кандидатларның һәр өченчесе гүзәл затлар. Моны белгечләр хатын-кызның функцияләре үзгәрүе белән аңлата. Алар хуҗа бикә булу белән канәгать түгел, ир-атлар белән бер әттән эш алып барырга теләй. Хәтта иң авыр хезмәткә дә алынудан курыкмый. Әйтик, фермерлык. Һәр районда 3-4 фермер хатын-кыз бар. Шуларның берсе Мөслим районы Баланны ауылыннан Рәзинә Габидуллина. Кешеләрнең кеше турында Ләйсән Сабирова. Иғтибар керек, һәм күңел биреп эшләргә керек. Җылы мөнәсәбәт булганда сыерга да рәхәт. Рәзинә Габидуллина үз сыерларына игътибарны арттырса, Тукай чарага әйткәндә, сыер рәхмәт әйтеп, сөтне дә күп бирә. Безнең сыерлар берсе дә читтән алынган түгел, үзебез үстереп ясаган сыерлар. Без аулатып тукымлы түгел, шулай булуга да карамастан алар 25-30 литрны бик рәхәтләнеп бирәләр, ашатабыз. Һәм яхшылап савабыз. Яхшылап савы аның фермасында иң мөһиме. Күп сөт алуның сыры шунда икән. Дуслар белән очрашканда да шул бер әйберне сөйлим. Бер сыерның күп сөт бирүе бик күп тора дояркадан. Аның яхшылап савуыннан, савып бетерүеннән, сифатлы, чиста савуыннан тора. Иң мөһиме шул. Мин алагар алып кайтып куям икән племенной сыер, анда 120-140 мәңгә. Ана шу хәтле ашатам икәнен дә, подкормка, добавкалар белән. Әгәр доярка шуны яхшылап саумый икән, ул аны эшкендә на списание әзерләп куярга может. Фирманы алар Ире Илхан белән алып баралар. Шулай да менеджмент һәм маркетинг Рәзинәдә. Үз үсеш стратегиялары бар. Шуның нигезендә 7 елда көтүлекне 10 тапкырга зурайтканнар. Хәзер биредә 30-дан артык сыер. Аларны асрау өчен техника җир алганнар. Менә 11-нче елны төзедек. Аннан соң маллар сатып алып, кереп иттек инде, эшли башладык. Аннан соң жира фарм иттек, 200 гектар жирибез бар бүгінгі сөкіндә. И шешулік жире. И ауыл башында болғаш, мында 33 гектар элеке фирма орындары бар, и шуны сатып алдық та, башта арендап айтып, и шунда күтүлік ясадық инде. Басуда инде, пішен, зерновой әзірлейбіз, бүтін әйбір өзіміздікі. Ашны негізді өз кішілері білен алып баралар. Шуңа ертенге іште, олар енді аяқ үстінде. Сыйырлар саулып біткеш, Ир Илхам сүтіні сатырға шуалыға кете. Күн сайын жүрдікті енді, қазір анан басулар үш білғаш енді, отынаға 4 күн жүрі башладым. Мен баруғанда кіші күтіп тұра енді. Мен 3 сағатта 500 литр сүт сатып бітіріп, 2 сағатта, 3 сағатта қайтып кетем енді уже. Яқшы шуша сүтін алар үшін енді күні-түні көңіл беріп, тырышып, қызмет қойырға керек. Бу бер көндә, ярты көндә сыерны күзең уннан җибәрергә ярамый. Бер савуны да, ярты савуны да дип әйтәмез инде. Әтиләре сатуда булганда Рәзинә ханым әни вазифасына керешә. Эш кыз үстерәләр, шуңа тәрбия эшләрен читтә калдыруга ярамый. Үз үрнәгендә балаларын да хуҗалык эшләренә өйрәтә. Кызлар кечкенәдән кул арасына кереп үсә. Эшчәнлек була инде ул. Яхшылык. Хәвәгә битсә уфа. Эш күп дип гаилә традицияларын читкә тәрмиләр бәйрәмнәрдә Рәзинә ханым тәмтем наразырлык кунаклар килә, яузләре бара. Әбинең хәлен белеп чыгу ул көндәлек эш, бүген сәбәбе дә бар.
Үзін яраткан ішінді ауыл бизнесінде топқан ханым ол. Резина Габидулинының қызмет нәтижелері диплом бүлеклер білен бейлінген. Оның тұрында масы күлен мәғлімат шаралары селем. Әмәтті бұқтибар бары бір ғойлесіннен. Бапше алтыным енді. Любой техникасында ері ол, любой ішін ішілі ол. Бірей бірден қорқап тұрмай. Мен сібірде ерген шақта да айтам біт. Шушы малыларыны бір өзі сүрейді. Тракторында да ерейді. Анан мен вообще бүтән сөзім жоқ енді. Неге жол тілес келе? Бірақ жылыяққа барып жылытып қайтсындар үшін. Әне сені бейрәм білән құтлаймыз. Бексан Сабиров, Ильшат Аюпов, Альберт Шофигуллин, Яңа Ғасыр каналы. Атнаның башқа яңалықларына яңа мәғіні үстіп, Қадақ сахифесіне бөлінейік. Хайырлы күн, исәнмісіз. Сайлау алды кампаниясы қызғаннан қыза бара. Нендей көңілсіз дебатлар, хаман шулық бір сөз деп қарап отырғанда, қызықлар да шығып қоя. Узған адамдарда Грудининнің протест есінен эфир вақытында студиядан шығып кеткенін көрсеттік, а Собчакның Жириновскіні су білен қиындырғанын. Дұрысын ғына айтқанда, Вольфович мұңа лайық еді. Оппонент хатын қызға ол нендегіне нашар сөзлер айтмады. Почему же крашены? Это мой натуральный цвет. Мұңаршы су қиындыру Жириновскінің фирменный алымы еді. 95-ші елда ол Немцовны қиындырды. Немцов та жауап берді, әмма ләкмәді. Жәлләгән еді маны шулшақ. Мінә 23 елдан соң инқирас. Ғәділлік жеңді. Жириновскіға дәләкті. Татарның таш білән атқанға аш білән ат деген сөзі дебатларда ішіләмей. Мұнда су білән атқанға су білән ат. Әбу атнаны Жириновский бір заман дебат вақытында түрікше сөйлей башлады. Россиядағы түрки халықларға мұражағат етуі екен. Әбіз бірне аңламадық. Әлі кандидат сөйлей, әлі түрік экскурсоводы. Мен сізге шынды баш ұрыйорым. Önümüzdeki günleri Cumhur Başkanı seçimi olacak. Benim vermeniz oyunuz benim için verin. Teşekkür ederim. Күндә концерт, күндә туй бездә. Һәр җырчының үз тамашачысы бар. Кайберәүләрендә фанат дәрәҗәсенә җиткән тамашачылар да бар. Мөгаен шундыйлар өчендер концерт залларының берсендә VIP урын ясап куйганнар булса кирәк. Әлеге видеоны тамашачыбыз жіберді. Залның шетində айырымланған орын. Әйтек, сіз бик яратқан жыршығызның концертін қарап отырасыз. Хәм сізге бик тә шығып кірергә керек. Яратқан жырығызны көрмей қалмас үшін мінә деген вариант. Коррупционерларның алтын унитазлары турында ишеткән бар иде. Пүштәк ул алтын унитаз. Ә менә концертлар залында үзеңнең шундый куышың булу, менә анысы дәрәҗә мин сиңа әйтим. Два билета для меня и моей скво. Нендегенә хөнәр юк дөньяда, һәм нендегенә вазифа юк. Пингвиннарны әйләндереп йөрүче, метрода пассажирларны вагонга трамбовать итеп кертүче, еланнардан агу саучы турында ишеткән бар иде. Бақсаң, якын тирәбездә дә кызыклы хөнәр ияләре юк түгел икән. Ә әле аларның вазифаларын гадәттәгечә татарчага тәрҗемә иткәндә хата да җибәрсәләр, тагын да кызыклырак килеп чыга. Менә игътибарыгызга бер кабинеттагы элмә такта. Укыйбыз: яңгыр сулары канализация карап тоту бүлеге башлыгы. Шәп бит. Яңгыр суларын карап тоту, бу бит минем балачактан хыялланган хөнәрем. Эх, урнашыр идем шунда эшкә. Бу вакансия булмаса, бәлки шилтерә баккан шишмә суы менеджеры, яки әкрен искән җәйге җилләргә соклану департаменты башлыгы булып эшли алар идем мин. Хатын-кызның бөтен күрке, бөтен яме әни булуда. Күннәр якты булсын өчен дә, ашлар тәмле булсын өчен дә әни кирәк. Хатын-кыз ират хезмәте дип тормый эшли һәм уңышка ирешә, әмма беренче чиратта алар тормыш дәвамчылары. Бала үсеп буйга җитә, үзе әти-әни була, әмма йөрәк парәләре һәр вакыт сабый булып кала. Лаеш районыннан 5 бала анасы Гөлнара Мөхәммәтҗанова да әнә шундыйлардан. Аңа карап әни образын ясап булыр иде, ди Гөлнара Сәйфетдинова. Кызы төпшүге, дүрт малайдан соң көтүп алган жимиш бүртүге. Камыр ризыклары пиширгәндә он себеп кенә торса да, икесенең дә күңеле була. Булачак хуҗабикә шулай әнисе янында эшкә өйрәнеп үсә. Дүрт батыр бер гүзәл үстерә ул. Улар инде Казанда туган йортка кайту өчен ялны көтүп алалар. 8 мартта котлыйбыз, без сезне бик яратабыз. Бәйрәм хөрмәтенә шешәк бәйләмнәре, ә күңелдә иң җылы хисләр. Кичкенәләреннән алып, көрәш мәйданнарында батыр калган олысына кадәр әниләренең җылы карашына мохтаҗ. Әтиләре дә көрәшче, ә менә нәкъ әниләре спортка тартадаларны.
Мен спортна жаратпайм бирде. Жалкау малайым яш жакта. Ул мени аңа жаңа шаңга алып кайтты өзүнө. Менин эски шаңгым агач. Мен ул чыгып кетейин шул шаңга, и биз анын артынан турушулай барайык. Шау Гомер да чыгай биздин менен шул. Ул алдан алдан барай, биз анын артынан барайык шул. И шундан соң шулай акырын-акырын-акырын-акырын шаңгыларда шуып, анар спортзалларга жүрүп башадык. Ана көңүлү күрөшкөндә имгенмесин, юлларында яхшы кишилер менен ашырасын деп гилтилекте тилекте тура, балаларынын тәрбиялы болуп өсүү менен гурурлана. Һәр бир кишинин өзүнүн ачкычы була. Һәр бир кишинин өзүнүн ачкычы була, һәм инде шушу ачкыч менен дөрес итеп аша билер керек киши көңүлүн. Эйе, бир кашанда дурфай итеп кычкырып баланы жеңип болмой. Бары тек яхшылык менен, яхшы сүзлөр менен гана ягымлы булып, менә нәрсә белә хатын-кыз. Әнем ул хатын-кыз мы ул ягымлы булырга тиеш, назлы булырга тиеш. Ул укытучы башлангыч сыйныфларда белем бирә мәктәптә дә, өендә дә шулай балаларга кичкенәдән мәрхәмәтлелек урлыклары шешә. Гаилә бөтен, Аллаһка шөкер. Янымда иптәшем бар, балаларым бар, сау-сәламәт барбыз да, Аллаһка шөкер. Бу дөньяны матурлыгын күрә белгән кеше әлбәттә бәхетле була. Ә балалар шундый әни янында бәхетле. Ул нинди әни? Матур. Акылы. Хәкимгә исем кушу тарихы кызыклы. Кусаклы вакытта мин һәр вакыт исмә гызем укыдым. Аллаһ Тәаләнең 99 исеме. Һәм хәким дигәндә я хәкиме дигәндә һәр вакыт менә ишемдә шул бала тибенә иде. Менә миндер ни. Һәр вакыт менә укыган саен шул я хәкиме дигәндә тибенә иде. Һәм инде нидер менә билге булып тора бит инде ул хәким дип куштым ул балага. Һәм ул бала Аллаһка шөкер исмә гызамны яттан белә. Менә кичкенәдән шулай менә сиңгән ахырсы инде. Нәрсә дип әйтергә була? Бала карында, ананың карында бөтенесе ишетеп ята. Дүртенче малай хәкимнән соң көтеп алган кызы туа. Арыганда бер елмаюы белән бөтен борчуларын оныттыра ди Гөлнара. Мин әнине бик ялатам. Бик сагынабыз әнине. Чөнки, ну, иң беренчедән ул минем укытучым булды, башлангыч класста. Шуның аркасында минем английскийдан алга китеш бик әйбәт ие. Чөнки мин англишаны әйбәт беләм. Бөтенебезне яхшылап тәрбияләдән, безгә нәрсә кирәк, шуны эшләде. Аллаһка шөкер анда яни булганга. Без аның белән бик горурланабыз, сөенәбез анда яни булганга. Балалар үсә, кешерәк шакта әзрәк горурлагы, һәр балалар булса, җиңел. Аллаһка шөкер. Шулай итеп, бик матур гына яшәп ятабыз. Бәйрәм табын артында әни дәү әниләргә бәләкәй кыздан җырлы бүләк. Бишесенең дә уй теләкләрен җиткерә 5 яшьлек Зөләйха. Ул да бит булачак әни. Ягымлы, назлы, өйнең нуры булырга тиешле хатын-кыз. Әнисаны шундый булырга өйрәтә. Лаиш районыннан Гөлнасыйфетдинова Әмирзәлишев, Яңа Гасыр каналы. Бу атна шундый вакыйгалар белән истә калды. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.